Роберт Миннуллин әйтмим. Әни көйтіп көрді дә, бар тузған ешеді. Ох, тәлинкен ватывған, қайсығызның ашады. Тәлинкені кім ватқанны білем бара мейілгені. Білем де, әйтмим гіне. Ярар инде сырашмағыз, ярдәм итмәс үгітлер. Әйтер идем әйбәт түгіл, сәрсіләс әйгітлер. Әйтмим аны әниге де, әйтмим аны сізге де. Әйтмим бұғаш әйтмим инде. Әйтмим бірігізге де. Әгер де ұсырны шешсем, күлер едігіз бұғай. Тәлинкені мен ватқанны білер едігіз бұғай. Хейләкерлер. Галимжан Гыйльманов, иртә белән. Шишеп җылы нурлы көн бүген. Бер кош юна тышта, гаҗәпләнеп үзеңә ни? Әүзе нинди чиста. Ширемдәге шык суында кыена да кыена. Аның чишкән тамчылары җанлы сыман тоела. Канатына ышкып ала. Нәни генә томшыгы шифалы тылсымлы диләр. Яландагы таң чыгын. Юнырга онытканмын, тизрәк керимәле. Урамдагы кышлар кебек чип-чиста йөримәле. Дөниде кунакта, җәйкене булдым алда. Дөниде кунакта, татарча сөйле белергә. Ирәндем мен шул чакта, ирәнмеше булмаянда. Русча берни белмиләр, әллә уйнап, әллә шынап, по-русски не знайдиләр. Тауклар да, үрдәкләр дә, кушы дисәң качалар, аша дисәң авызларын зур итеп ачалар. Сөтләре дә, коймагы да, бөтенләй башкаланда. Авылда дөнләр дә, тырсагы иде һаманда. Киләсе җәйгә әни дә, әти дә бар әле, һәм татарча сөйле белергә өйрәнеп кайтыр әле. Рафис Корбан, мин бәйрәмнәр яратам. Мин бәйрәмнәр яратам. Бәйрәм бит ул күңелле. Яңа күлмәктән генә йөрисең гел ул көнне. Әни бәлеш пешерә, майшы жылдый табада. Көлеп тора әти дә, күңелледер аңада. Кунак килә ул көнне. Инде кунак килсәме, күчтән әчләре белән шып тутыра кесәне. Яки үзең барасың кунак булып берсенә. Бәйрәмнәр күңеллерәк, кунакка ирешәләр кешеләр бер-берсенә. Мин бәйрәмнәр яратам. Бәйрәм булса көн сайын, тагын да күңеллерәк булыр иде магайын. Туктаты яшыратма, минем беләсем килә. Ойда зухран ишлемитән, минем турәсем килә. Яфраклар нида тола, төштә салтымнар җитәс. Тор белтен идәри, зылыга алып телдәш. Ялы бит төстенә, тизрә ушәсем килә. Басрауда да җатна, уты беләсем килә. Ки әлә соры белән аптырата мәнине. Тошан, нише, нинда дип, уйда саламәтине. Өлтәннәрдә гади булдан безнең өчен тазала. Әтти булдаш, мин җавсыз талдырмамын улымны. Галимжан Гыйльманов, кәҗә начальник. Ялан тулып көтү килә. Кәҗә килә иң алдан. Бер кеше күренми, әллә көтүчесе югалган. Бүтән авылның көтүен яланга алып чыккан. Зур начальник булган кәҗә галстук тагып чыккан. Габдулла Тукай. Яңгыр иле кояш. Кояш әйтте: "Һаман мин яктыртырмын вә бер дә батмамын, янып торырмын." Диде яңгырда: "Һәр көне явармын, кара җирне юешләр, елгалармын." Диде кояш: "Син бик юешле, явасың былчыратып һәммә төшне. Соңнан анда баткак, мында баткак. Синең бер белгәнең җир былчыратмак. Мужиклар яумаса иде" дип телиләр. Диде яңгыр җавапта:
Син қызасың, игенне яндырасың һәм қырасың. Ачуланды кояш бу сезгә, кызды, исселектән хәттән узды, диде. Мин бит җимешләрне пешерәм, нурымнан җанлы, җансыз файда күргән. Диде яңгыр, аларны син пешерәсең, ә мин бит үстерәм һәм су эшертәм. Әгәр мин ямасам, балар шиңерләр, болынлыклар, yeşilliкләр киберләр. Яңгыр, кояш, күп-күп кычкырышкач, бер-берсен ямамларга тырышкач, татулашты, килештеләр ахырда. Бу көннән сүз көрәштермәскә берде. Кояш диде: "Кызам үз нәүбәтендә, ә син яу рәхмәтендә нәүбәтендә." Кояш, яңгыр, әллә бу көнгә чаклы бозып эш кыйлмайлар бу иттифакны. Габдулла Тукай пар ат. Җиттереп пар ат Казанга туп-туры киттем карап. Шаптыра атларны күчер, суккалап та таркалап. Кич иде, шатлык белән нурлар чишеп ай ялтырый. Искән әкрен җил белән яфрак, агачлар калтырый. Һәр тарафтан уй миңа тик нәрсәдер җырлый, укый. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-ят күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, минем торган җирем. Мин булай, шулай итәм дип, төрле уй кырган җирем. Бер тавыш килде кулакка, яңгырады бер заман. Шәкер, җитте Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелне, шатлыгымда җан яна. Әйди шап, күчер Казанга, атларны ку, на. Әйтә иртәнге намазга, бик матур, моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, нурлы Казан, моңлы Казан. Туган җирем Татарстан. Гөлшат Зайнашева. Идел ярларына нурлар сибеп, матур булып ата бездә таң. Таң шикелле якты туган илем, бәхет биргән җирем Татарстан. Кой ягына китеп, койларга бармадым, сагынып кайттым, иделем, тоңнарым. Биш диңгезгә карап елмайгандай, балкый безнең Казан ерактан. Коры җирне шаулы диңгез итә, хезмәт сөйгән халкын Татарстан. Күпме җырлар җырлый халкын бүген, туган җирем синең турында. Мин бәхетле, сине сөюемне әйтә алсам шушы җырымда. Йылдыз Шарапова, рәхмәт ничек ява. Рәхмәт яусын ди әбием, болыты бармы икән, ул яңгыр булып явамы, әллә соң кармы икән. Бу рәхмәтләр бу болытта торалар микән көтеп, кашан яварбыз микән дип, түземлекләре бетеп. Белмисезме, бу рәхмәтләр кыйып кына явамы, әллә бик кытырып кына, тамшы булып тамамы. Игдим шушы сорауларга җавап табасы иде. Рәхмәт яуымы астында бер көн каласы иде. Кызык та булыр иде, аны ушыма җыйсам, аннары шу рәхмәт белән бит кулларымны юсам. Кул чатырда тотмас идем, рәхмәт яуса да кыйып, бер чиләккә яки кисмәккә куярмын гына җыеп. Минем уйларымны белеп, әбием тора көлеп, рәхмәт яуганың әйтерсең, күргәне булган кебек. Рәхмәт яусын өчен, улым, кылу кирәк, игелек, йөрәгең шафкатлы булу кирәк, балам, иңелек. Рәхмәт яңгыры кирәксә, яудыра беләм хәзер. Кайсыгызга ярдәм кирәк, мин килергә гел әзер.
ТВ. Сәлем. Hello!